Мин кыш бабай, бик ерақлардан келдім, ракетаға отырып, ай тирәсіне дә ердім. Аласа сен кыш бабай булгач миннән шигырь кабул итеп ал. Шыршы без сине сагынып көттек ел буе. Син тагында матурырак булып бизәлгәнсең бу юлы. Рәхмәт, кызым. Бер җирендә ялгыштың ярар инде. Кичерәм, ләкин бүләгем генә юк. Борчылма. Бүләкнең иң зурысы бүген бәйрәм көнендә бергәләшеп манзара тапшыруын алып бару инде. Шуңа күрә рәхим ит. Айрыша бала чага көтеп алып ала торган бәйрәм килеп җитте. Шигырьләр өйрәнеп, без дә балачак иленә кайтып, эфирыбызда утренник, ягъни яңа ел тамашасы әзерләдек. Яңа ел ул мөгъҗиза бүләк итүче бәйрәм. Безнең чыгарылыш та тылсымсыз үтмәс. Тылсымчылар исә манзара тапшыруның иҗат төркеме алып баручылары Луиза Закирова белән Кыш бабай Гәрәев. Саулармысыз, хөрмәтләребез. Бәйрәмгә ям истәүче кунакларыбызны игълан итүдән башлыйк. Милли музейның генераль директоры Гөлҗәҗәк Нәҗипова, Журналист Ленар Закиров, баянчы Динар Бәдретдинов, дизайнер Ләйсән Хаҗиева, Кызык дөнья сәхифәсендә Гөлинә Шаймуллина, Дәрья сәхифәсендә Ләйсән Хыснуллина булачак. Барчагызны да якынлашып килүче яңа ел белән. Сез әзер икән, без башлыйбыз. Хоп! Манзара 2020 елны каршы алырга әзерләнә. Табын әзерләрбез. Казанның иң матур чыршыларын күрсәтербез. Бәйрәм кичәсенә образ сайларбыз. Яңа елга күптән әзер булучылар да, әле ни эшләргә белмичә утыручылар да бардыр. Әгәр сез соңгылар рәтеннән икән, нәрсә эшләргә, кемнең чакыруын кабул итәргә, табынга, нәрсә әзерләргә дип утырасыз икән, сезнең хыялны тормышка ашырам. Син бүген бөтенне безнең хыялларында тормышка ашырачаксыңмы? Һәр хәлдә тырышып карармын әлбәттә. Үзем булдыра алганын бигрәк тә. Мин бу таякны әлегә беренче генә күрәм. Шуңа әле тиешенчә эшләтеп җибәрә алмыйм. Әмма өлешчә хыяллар тормышка аша башлады. Мисал өчен, табын өчен кайгырасы юк. Ул мәсьәләне Альбина Хабибуллина үз өстенә алды. Ялы кызым. Яңа ел табынына нәрсә әзерләргә белмисезме? Грек ризыгына игътибар итәргә тәкъдим итәм. Бүген без бик җайлы һәм танылган грек салаты белән шаурма әзерләячәкбез. Безгә эшмәкәр Казанның грек кафесы җитәкчесе Әниса Әбсәләмова ярдәм итәр. Самое популярное греческое блюдо – это, конечно же, греческий салат. Греклар бу салатны хрятики дип атый. Аны әзерләү өчен безгә помидор, кыяр, кызыл суган, болгар борычы, сыр, прованс үләннәре белән зәйтүн мае кирәк булачак. Без баллы борычның кызылын сайладык. Сез бүтән төрлесен куллана аласыз. Ачык төсләр күп булса, салат матура килеп чыга. Башта помидорны турыйбыз. Яшелчәләрне эре кисәкләргә турарга кирәк. Аның матурлыгы да нәкъ шунда. Ә суганны исә түгәрәкләп кисәбез. Әнисе озык-төлек тураган арада сезгә бу салатның килеп чыгышы турында сөйлим әле. Монда 2 риваять бар. Берсе бер грек иммигранты турында. Ул кеше Америка Кушма Штатларында яшәгән. Өенә кайткач, сагындырылган грек ашын кабат татып карыйсы килгән моның. Ләкин теше сызлаган. Шуңа да бар яраткан ризыкларын эре итеп турап, зәйтүн мае салган да шулай салат ясаган бу. Аны туганнары да үз иткән. Икенче риваятта исә аны шәхсән туристлар өчен уйлап чыгарганнар диелә. Осталык, гадилектә. Самый главный ингредиент греческого салата – это, конечно же, сыр. Грециядә аны салатның өстенә бер зур кисәк итеп бирәләр. Ә без исә уңайлырак булсын өчен берничә зур кисәккә бүлеп салабыз. Соңыннан үләннәр белән зәйтүн мае һәм бераз лимон суы кушабыз. Менә шундый матур һәм гади салат. В последнее время в России очень популярной стала шаурма. Мы придумали ее греческую вариацию. Икенче ризыгыбыз шаурма. Аның өчен безгә ләваш, фитаксы грек сыры, дзадзики соусы, кәбестә, тавык ите, болгар борычы, кызыл суган һәм кетчуп кирәк булачак.
Безнең ләваш ни өчен яшел төстә дип уйлыйсыз? Барда гади, аңа шпинат суы кушылган. Иткә килгәндә бездә бар да хәләл һәм яхшы сыйфатлысы гына. Көн сайын шулай тавык буты белән канатларын маринадларга куябыз. Өйдә исә итне булай гына тавада кыздырырга була. Ләвашны тактага җәябез. Аны без кибеттән әзерне сатып алабыз. Өстенә дадзики соусын сылыйбыз. Ул йогурт, сарымсак, тоз, зәйтүн мае, укроп, лимон белән кечкенә кыяр кисәкләреннән тора. Безнең шаурманың үзенчәлеге шушы грек соусында. Башка җирдә майонез белән кетчуп кушалар. Бу ашказанына авыр. Шуңа без соусның җиңел һәм файдалысын сайлыйбыз. Соус салганнан соң кәбестә вак итеп туралган тавык ите, сыр, борыч, суган салып өстенә кетчуп белән кабат тzatziki соусын өстибез. Шаурманы шулай төреп, тышын кыздыру һәм эчендәге ризыклары җылынсын өчен духовкага куябыз. Өйдә гади табага куярга була. Аны майларга онытмагыз. Безнең шаурма әзер, ашларыгыз тәмле булсын. 2020 елның төп төсе, беләсең килсә, зәңгәр төс икән, һәм бу юкка түгел. Юкка түгелдер. Пантон институты бу төс киемдә генә түгел, интерьерда, мәдәни тормышта, кинематографиядә дә чагылышта башак ди. Белгечләр фикеренчә, бу мәңгелек төс өмет, тирән уйларга этәргеч бирә. Иң актуаль төс белән таныштык. Ә менә образларның нинди булачагын хезмәттәшебез Ләйсән Билалова җиткерер. Ләйсән җиткерә торсын, ә без тирән уйга батыйк. 2020 елга күсе елына аяк басабыз. Инде образларыбыз турында да уйланырга вакыт. Бүген дизайнер Альбина Гыйләжева белән сөйләшербез. Тылсымлы һәм мөгъҗизаларга бай яңа ел бәйрәме. Бу бәйрәмне балалар гына түгел, зурлар да түземсезлек белән көтеп ала. Ел уңышлы үтсен өчен аңа тиешле дәрәҗәдә әзерләнергә кирәк. Күлмәкләрнең ниндиләре генә юк. Образ сайлаганда иң беренче чиратта күңел халәте һәм уңайлылык турында онытмаска кирәк. Бу минем яраткан образларымның берсе, чөнки кызыл һәм кара төсләр бергәлектә хатын-кызны зауыклы булып күрсәтә. Җилкәләрегезне ачып җибәрсәгез, сез тагын да нәзакәтлерәк күренерсез. Яңа ел төнендә күлмәк кенә түгел, ә шалбарлы костюмда килешәчәк. Мәсәлән, бу образны мин сезгә яңа ел кичәсенә кияргә тәкъдим итәм. Чөнки ул тирә-яктагылардан сезне аерып күрсәтәчәк. Аның төсе һәм фактурасы гади түгел. Шулай ук сез аны гади тормышта һәм офиска кия аласыз. Аксессуарлар хатын-кызның кыяфәтен тулыландыра, тылсым өсти. Яңа ел образларына кызыл һәм алтын төсләрне кертсәгез, ул сезгә ел дәвамында уңыш китерәчәк. Елда хыяларыгыз тормышка ашсын. Ачык төсләрдән курыкмагыз һәм нинди генә киемнәрне кисәгез дә үз-үзегез булып калыгыз. Хыяллар турында сүз киткән икән, син бүген манзара тапшыруның кыш бабай икән. Алайса минем хыялны тормышка ашыр. Шикләнеп кенә булса да мин әзер дип җавап бирәм инде, чөнки хөрмәтем зур. Бу тылсымлы таякның инде нечкәлекләренә дә төшенә башладым. Шуңа күрә әйт хыялыңны, әйт, бездән булсын яхшы. Әйтергә оялам яздым. Син ояласың. Әйдәле. Син дигәндә менә таягы да эшләми бит аның. Нәрсәгә таяк? Булай да була. Oh, you're looking good. I'm going to sing my song. It won't take long.
Әне бит бұл. Алар таможняда. Давай. Аэропортның башына кіргендік, ақырына қадар жеттік, бір қояда yok. Біз екінші қатта болдық соң. Буфетта? Екінші, Менің интуицияма ашанығыз. Сезім ол шыршы янда. Кеттік ме? Әйе, анда кеттік. Әйттім бит олар шыршы янда. Көрдіңіз ме? Кеттік. Алмаз, Гүлшешек. Әйттім мен сыға менің интуициям әйбәт дейін. Алмаз, күн өтті сіздің орттан егіріп. Қайда ересіз, Алмаз, статья бит бұл статья. Нинди статья шауламақ зәлі? Әйе, біз Истанбулға барабыз. Әйе, мен Гүлшешекні ұрладым. Ол мұның турда алдан білмейді. Истанбул шәһәрінің ең затлы отельлерінің бірсінде меңа яңа ел кешін алып барырға тәқдим білен шықтылар, һәм шуның үшін шақты ғына ақша да берділер. Аның үшін Қыш бабай білен қар қызы керек. Қар қызы сары шәшлі, зәңгәр күзлі, ұзын бойлы болырға тиіш, үстәуіне түрікше білерге. Қоя Гүлшешектен башқа бір кім де жоқ. Үстәуіне студияда күн сайын Истанбулға барасы келе деп қияланып сөйлеген сөздері үзегіме өтті. Мен аңа ярдәм итәргә генә булдым. Җәмәгать, бу бит үзенә күрә бір қызық мажара, квест дип әйтеп була. Соң бигрәк күңелсез яшибез бит. Урамга чыгып бер-беребез белән кара төследә уйный алмыйбыз. Монда искә төшерлек бір қызық мажара үзенә күрә заманча сүз белән әйткәндә квест була. Искә төшереп сөйләрбез, Алла белсә. Әйттем бит, үзләре уйлап таптылар булар буны. Шулай. Квест имештер. Алмаз, дұрыс ойлағансың. Мен Истанбулға барырға ризам. Мұндай сюрприз яңа елға болғаны юқ иде әлі. Сіз келгенсіз жинаулашып рахмет. Юк, менә неге Гүлшешек, неге мен түгел, неге Гүлинә түгел, Лилия. Менә бүтенебезгә дә алсаң булыр иде сюрприз. Зәңгәр күзле, ұзын бойлы, сары шәчле түрекчә белә. Ел буе минем белән эшләп армадың әле хәмәт. Яра, булды җәмәгать, бөтенегезгә дә бәхет телим, якынлашып килүче яңа ел белән. Әйдә, рәхмәт, сау булыгыз, пока. Барыгызны яратам. Җәмсез. Алмаз, bu нәрсә булды инде? Мен бит безне үткәннәргә алып кайт дип теләмәдем. Гафуй, таяк тылсымы да, бармак тылсымы төрләй бер инде ул исәдәсең. Соң язылганны тормышка ашырдым. Төркия диелгән иде. Икенче юлы хыялларыңны төгәлрәк формалаштыр, яме? Ярар, үткәннәрне искә алуда күңелле булды минемчә, ә хыялларны тормышка ашыру өчен әле вакыт бар. Миңа калса хәзер күпләр бәйрәм ыгы-зыгысына бирелеп, тизрәк тамаша башлануын көтәдер. Бу хыялны да тормышка ашырыйк. Әйдәле? Караптан балга дөресрәге урамнан чын пират карабына. Капитан белән очрашуга Милли музейның нәни тамашачылары аркан өстеннән үтеп барды. Алар өчен гадәти булмаган яңа ел тамашасы шул рәвешле башланып китте. Тема безнең быел диңгез белән бәйле, капитаннар, пиратлар. Ни өчен бу күргәзмә дисәгез, балаларга инде һәрвакыт кызык, пиратлар турында да, разбойниклар турында да ишетергә, корабльләр төзү турында сөйлибез аларга. Диңгез темасы музей хезмәткәрләре тарафыннан очраклы рәвештә сайланылмый. Быелгы чыршы бәйрәмен Казан Адмиралтействосының 300 еллыгы белән бәйләргә булганнар. Бәйрәм тамашасына килгән һәрбер бала 5 балтада төзелгән кораблар белән таныша ала. Перед вами грузовой пароход «Эликсир». Называется «Геркулес». Геркулес, слово у вас с чем ассоциируется? С кашей, конечно, с силой, да?
Яңа үзләштерелгән материал викторина сораулары уеннар ярдәмендә тикшерелә. Аларны балаларга пиратлар су ияләре бирә. Әлеге персонажларны музей хезмәткәрләре үзләре уйный. Бу инде традициягә әверелгән корпоратив гадәт икән. Без яңа ел бәйрәмнәрен зарыгып көтәбез. Чөнки без кагаз эшләреннән арынып, ниһаять шу безнең стихиябызга кирип китәбез. Балалар белән эшләү аеруча зур канәгатьлек китерә. Чөнки син аларның күзләрен күрәсең, аларның реакцияларын, аларның нинди төрле булуларыннан үзеңә зур опыт аласың дип әйтик инде. Сюжет буенча балалар Кариб диңгезенә эләгә. Биредә алар Сарма һәм Бриз капитаннары белән таныша. Алар нәни сәяхәтчеләргә бу тирәдә генә бер сандык хәзинә яшелгәнен әйтә. Балалар аны эзләргә чыга. Ну, здравствуйте, здравствуйте. Откуда это сюда столько мальков приплыло? Юлларында пират очрый, беренче карашка усал булып тоелган диңгез бүресе нәни сәяхәтчеләргә ярдәмгә килә. Алар бергәләп сандыкны таба, әмма ача алмый. Бу очракта Кыш бабай гына ярдәм итә. Сандыкта балаларның яңа ел бүләкләре булып чыга. Бәйрәм җыр һәм бию белән дәвам итә. Мондый яңа ел тамашаларын үткәрү Милли музейда кышкы каникуллар чорында планлаштырыла. Бу образда Кыш бабайга түгел, патшага ашап киттек. Рәхмәт, әйбәт дәвам ит әйдә. Быелгы елны ул төптесен ачыкладык. Ул зәңгәр төс. Һәм менә стиль кайсы чорны хәтерләтер икән. Чөнки белүебезчә, һәр яңалык ул тарих битләреннән алына. Әнигезнең, әбиләрегезнең сандыгын ачып карасагыз, бәлки бүгенге көнгә туры килерлек әйбер таба алырсыз дип уйлыйм. Ә менә монда бик зур ялгышлык. Чөнки модага шул чорның бер элементы гына кайта. Иске әйбер булса да, ул барыбер заманга туры килерлек үзгәрә. Тапшыруыбызның гүзәл затлары киресенчә бүгенге заманнан ял итеп үткәннәргә кайтырга булды. Яңа ел карнавалы өчен алар бик оригиналь образлар сайладылар. Тапшыруыбызны дизайнерлар караса, һичшиксез үзләренә дә берничә идея алыр. Яңа елга яңа кием диләрме әле? Ә без яңа образ сайларга булдык. Телевидениенең костюмнар бүлегендә берәр нәрсә табылмый калмас. Моның костюмнарында нәрсә генә юк. Фильмны төшерергә мөмкин монда. Фулен киясең шуны. Күрәсең димәтүр. Үземили. Менә ичмаса күлмәк. Мин моны киер идем. Бу сиңа зур. Ничего? Билен кысып куясың да. Сайлаучылар бар, димәк стилист та кирәк бит. Маскарад булгач, маскарад булсын. Режиссер Олег Кондрашовны стилист итеп киендердек. Ә ул безгә костюм сайларга булышты.
сіз қойсы ғасырдан? Biz яңа гасырда. Түрлі шырға қараған костюмдар белән таныштык. Хәзер инде музейга юл тотыйк. Татарстан Яңа Сырык каналында үз музейы бар дип әйтергә кирәк. Әлеге видео язма нәкъ менә шул музейда төшерелде. Ә бездә кунакта Татарстан Республикасы Милли музейының директоры Гөлшәҗәк Нәҗипова. Исәнмесез? Сезне якынлашып килүче яңа ел белән. Рәхмәт. Бәйрәм рухы сизеләме? Сизелә, әлбәттә, исәнмесез. Бу елны нинди уйлар белән төгәллисез? Әлбәттә, өмет белән төгәллибез. Әле башлаган эшләребез күп. Тагы теге 2нче елга чыгам. Җитәрлек. Кайсылар белән аеруча горурланасыз? Нинди проектлар белән 2019 елда булган проектлар? Әле менә Башкортстанда Фатих Карим музейын ачтык, Бишбүләк авылында, аның туган авылында. Әлбәттә, әле генә татар китабы йорты ачтык. Менә шул инде зур-зур нәтиҗәләр дип уйлыйм. Әле генә менә хәзер яңа Бөек Ватан сугышы музейының яңа экспозициясын төзедек. Аны январь аенда инде тәкъдим итәрбез, Алла бирсә, шул 75 еллык зур бәйрәмне шушы зур вакыйга белән каршы алабыз. Тагын нинди планнарыгыз бар яңа елга? Планнарыбыз бик күп. Иң беренчедән хәзер Салих Сайдаш музейын яңа экспозиция эшлибез. Аннан соң инде тагы калган берничә музейыбыз бар, аның биналарын рәтләп яңа экспозициялар эшлибез. Ул Муса Җәлил музее фатиры, аннан соң Нәҗип Гаязович Жиганов музей фатиры, аннан соң Каюм Насыйри музее. Безнең инде тагы авылда урнашкан 2 музейыбыз бар. Ул Пишище авылында Бөек Беларус шагыйре Янки Купалының музее һәм инде бөек язучы Горький музейы Красновидово авылында орнашкан. Менә шул тагы авыл музейларын биналарын рәтләп яңа экспозициялар ачырга кирәк инде. Менә шушы зур безнең эшләребез. Инде үзебезнең экспозиция тагы төзелә. 9 январьда башлыйбыз аны төзергә. Ул инде Татарстанның 100 еллыгына багышланган. Безнең Татарстанның борынгы чаралардан бүгенге көнгә менә шушы бер территорияда тарихын күрсәтәбез. Планнардан өстәвенә бит әле сезнең өчен 2нче ел юбилей елыда музейга 125 ел тула. Шул уңайдан нинди чаралар планлаштырыла, нинди күргәзмәләр? Ел буе булалар, бөтенесе шуңа багышлана. Әмма ләкин сез беләсездер, 5 апрельдә безнең туган көнебез. Ул көнне иртәдән кичкә хәтле төрле бушлай чаралар бөтенесе. Аннан соң инде әлбәттә без хәзер традицион рәвештә анда торт тәкъдим итәбез һәрбер килүчегә. Ул инде зур-зур менә шундый тантаналы чаралар үтә. Инде иң зур тантанасы ул сентябрь аенда була. Ул халыкара музейлар форумы була. Бездә үтә, анда 1000-дән артык музейлар катнаша. Төрле ил төбәгеннән һәм инде әлбәттә чит илләрдән килә. Без аны шул көтеп алабыз, әзерләнәбез. Аларны кунакларны каршы алырга кирәк, безнең музейларыбызны күрсәтергә, мактанып әзрәк. Әзрәк кенә. Әзрәк кенә. Мактанмый булмый. Безнең шундый матур музейлар. Шулай мактанырга булган җирдә мактану да урынлы. 2020 ел ул гомумән түгәрәк даталарга бай ел. Безнең ТСРның 100 еллыгы, Бөек җиңүнең 75 еллыгы, Хәтер һәм Дон елы итеп игълан ителде бит әле бу ел. Бу вакыйгалар музей экспозицияләрендә чагылыш табачаклар. Әлбәттә, гомумән безнең зур экспозициядә без аерым күрсәтәбез сугышны. Аннан соң безнең ул Бөек Ватан сугышында җиңүчеләрен күрсәтәбез, геройларыбызны күрсәтәбез. Инде менә яңа ул Кремльдә урнашкан безнең филиалыбыз музей мемориаль Бөек Ватан сугышына багышланган экспозициядә аерым инде без геройларыбызны күрсәтәбез. Безнең данлы геройларның бер стенасы була. Аннан соң Хәтер китабын күрсәтәбез. Ул гел интерактив рәвештә эшли торган экспозиция була. Без инде анда хәзер яшь җитәкче килде. Алар инде поисковиклар, алар ел сайын кырларда безнең һәлак булган
малайларны, апайларны табып жүриләр. Шундый инде ул шундый балалар анда катнаша. Алар патриотик булып һәрбер чыгудан кайталар басулардан. И аларның һәм инде реконструкция эшләрен алып баралар. Сез беләсездер, Милли музейның ишек алдында без инде реконструкция сугышларын оештырабыз. Анда инде айрым бик балалар килә, ярата, ир балалар. Алар яраталар атарга, нитергә. Менә шул аларның теләкләрен без инде күрсәтәбез. Ул сугышу нәрсәгә китерә? Һәм инде сугышмаска, үзеңнең ватанлыгына саклап сугышырга кирәк дип. Шулай. Чыннан да республикабызның музейлары һәр вакыт бездә горурлык хисе уята, эшегез сокланырлык. Шуңа күрә сезгә киләсе елда да зурдан-зур уңышлар һәм музейларыбызның гөрләп эшләвен теләп барабыз. Музейларга килүчеләр саны артсын. Шулай булсын, рәхмәт сезгә. Бу көнне бүтән ил, бүтән дөнья бәйрәм итә бит инде алмасыймы? Миңа калса хәзер теләкләр, котлау сүзләрен җиткерергә кирәктер. Безнең теләкләргә милләттәшләребез дә кушылды. Нәрсә теләр идең яңа? Нәрсә теләмәс. Исәнлек, саулык бөтен казаннарга, бөтен Россиягә. Яхшы тормыш. Балаларыбыз исән сау булсын, дөньяларыбыз тыныч булсын. Тынычлык булсын. Байлык. Бөтен илебезгә, хуҗаларыбызга мехрибан шәфкать бирсен, аларга сабырлык бирсен. Шуны теләйбез. Яйы белән. Бөтен халыкны да яңа ел белән исәнлек, саулык, исәнлектә, иминлектә яшәргә язсын. Кешегә бәхет, шатлык алып килсен. Сугыш булмасын, исән сау булсын бөтен ватсыдагы. Исәнлек, саулык телим. Исәнлектә күрешергә насыйп булсын икенче елларга да Алла бирсен. Сезне яңа белән котлыйм. Исәнлек, саулык, бәхет, озын гомер телим. Яңа ел кичендә без бөтен хыялларыбыз тормышка ашуын теләсәк тә, бары тик тылсымга һәм Кыш бабайга ышану гына аз. Хыялны тормышка ашыручы ул беренче чиратта син үзең. Чираттагы видеоязма герое музыкант Айдар Сәләхов моны бик яхшы белә һәм максатларына һәр вакыт ирешеп килә. Музыкага бөтен җаны тәне белән кирип китеп, дөньясын онытып, дәртләнә баянда уйнаучы кем булыр дисезме? Таныш булыгыз. Мәскәүдә яшәп иҗат итүче композитор, виртуоз баянчы, татар егете Айдар Сәләхов. Алабуга шәһәрендә туып үстем, аннары музыкаль мәктәпне анда бетердем. Шуннан соң инде ничектер менә Аллаһ Тәгалә шулай язган булгандыр, Мәскәүгә инде Шнитки дигән колледжга поступаю. Анда белем алгач 4 ел Гнесинка, Российская академия музыки имени Гнесиных дигән вузда белем алам. Шуннан соң ул конкурслар менә шул вакыттан Шниткида укыганнан соң инде без конкурсларда үземнең укытучым белән йөри башладык. Германия, Европа буйлап инде, анда Италиядә, Хытай, төрле илләрдә конкурсларда мин беренче урыннар алган идем. Но ул классик яктан, классик жанрында. Бала гаиләдә ни күреп үссә, ышканда да шул булыр диләр. Айдар Сәләхов та иҗади гаиләдә туа. Музыка кораллары аңа бала чактан ук таныш. Беренче танышуым үземнең баяным белән, ул вакытта гармон дип әйтергә кирәк инде, ул бик бәләкәй. Аны хәтле крошка дип аталадыр гармоным. Ансын авылда күреп алгач, инде кулдан чыгармадым дирәк кирәк. Үскәч инде баянга күчтем. Үземнең
әтием уйнаганы баянда, инде аңа хәтле аның әнисе, үзенең әбием, бабаем, алар гармонда уйнаштырадыр, чөнки аларда инде моң дигән әйбер бар иде. Үземнең әнием инде алар әти белән бергә җырлыйлар, халык көйләрен, композиторлар әсәрләрен. Шуңа күрә яшьтән үк мин инде сәхнәдә. Үземнең әти-әниләремә рәхмәт, чөнки инде ул воспитаниедан килә. Үземнең абыем да заслуженный артист Татарстана. Ул Гнесинкалар вузын бетергән кеше, аның группасы бар үзенең, Шүрәле дигән. Анда да җыр моң дигән әйбер. Инде апам Кариев исемендәге театрда замдиректор булып эшли. Ул да музыкант. Бүтән семьябыз белән музыкант, шуңа күрә инде монда теге выбора не было никакого, шуңа күрә музыкант булырга туры килде. Яңа елны ничек каршыласаң, киләсе елыңда шулай үтәр диләр. Айдар Сәләхов исә ел сайын бәйрәмне баяннан башка каршы алмый күрәсең. Кадерле тамашачылар, киләсе яңа ел белән инде үзегезгә саулык, сәламәтлек телим, гаиләләрегездә иминлек, бәрәкәт, балаларыгызның, оныкларыгызның рәхәтен күреп яшәгез. Инде өлкәннәргә үземнең рәхмәтләремне әйтәсе килә, үземнең белгән укытучыларыма, әти-әниемә, баршасына да рәхмәтләр әйтәсе килә, һәм исән булыйк, бергә булыйк. Яңа еллар белән барыгызны. Мәскәүдән Казанга кайтыйк, ләкин әңгәмә вакытында да барыбер Мәскәүне искә алырбыз. Бер ел эчендә республикабызның алдынгы яшьләре бихисап бәйгеләрдә катнашып призлы урыннар алды. Кино, театр өлкәсендә дә Россия масштабында гына түгел, халыкара аренага чыгалдылар. Нәни дусларыбыз федераль каналларда тамашачы күңелен яулый алды. Кунагыбыз журналист Ленар Закировның да уртаклашырлык уңышлары бар. Без аны студияда сәламлибез. Ленар, сәлам. Исәнмесез Алмаз, исәнмесез Луиза. Сәлам, Ленар, хош килдең. Синең бер бәйрәм икенчесе белән алышына кичә синең туган көнең булды. Без сине котлыйбыз шул күңелдән. Рәхмәт. Бүген син инде 19 елның соңгы көнендә безнең тапшыруда кунакта. Якынлашып килүче яңа ел белән сине. Шулай да, сезне котлыйм шушы якынлашып килүче яңа ел белән инде санаулы сәгатьләрдән дип әйтикме, без инде 2020 елга аяк басачакбыз. Билгеле, бу безнең өчен бик җаваплы ел, республиканың 100 еллык юбилее булачак бит. Ул турында күп тапкыр сөйләнелер. Бүген исә шулай инде бу елда да бик җаваплы ел булды безнең республика өчен, шәхси тормышта да. Шуңа күрә Өстәвенә син әле буш кул белән дә килмәгәнсең, Кыш бабай кебек үз күчтәнәшеңә бүләген алып килгәнсең. Әйе шул. Бу күчтәнәшнең ни рәвешле, ни өчен алып килгәнен мин соңрак аңлатырмын, ләкин чыннан да менә шушындый кәрәс бала алып килергә булдым сезгә. Бу исә төгәлрәк әйткәндә күчтәнәш кем җибәрде дисәгез, Әлмәт районы Чупай авылында яшәүче якын дустым Рамил Гыйбадуллин бар. Ул инде 3нче буын умартачы. Аның балы менә күреп торасыз, һаман да әле саркып тора, әле яңа гына умартадан чыгарган шикелле. Һәм бөтен тамашачыларга да, сезгә дә теләгем, алдагы еллар күз елы гына түгел, безнең һәр елыбыз шушы бал шикелле татлы һәм баллы булсын дигән теләктә калам. Мәскәүдә яраттылар безнең Татарстан балын. Әлбәттә, бик яраттылар. Әле әйтергә кирәк, чыннан да шушы мөгъҗизалар кырып, ул чудес тапшыруында катнашырга чакыргач, беренче булып нәкъ менә бал турында уйладым. Чөнки безнең һәр вакыт әйтәләр, башкорт балы, ләкин безнең татар балы бер дә башкортныкыннан ким түгел. Шуңа күрә инде күп итеп бал алып бардым мин ул тапшыруга. 2019 елның шундый төп вакыйгаларның берсе дип әйтергә кирәк. Ленар Закиров поле чудеста катнашып, җиңү яулады, әйе. Экраннарда. Менә шунда шул тапшыруга эләгү тарихын бәян итсәң иде.
Бу тарих bir 5-6 ел элек булгандыр, чөнки әле журналист булган чакта Татарстан яшьләре газетасы белән хезмәттәшлек иткәндә Чаллыдан булган Рафаэль Кабиров исемле егет турында язып чыккан. Ул поле чудесда 3нче катнашуы иде. Әсәре нәрсәдә ул СМС уенда катнашкан. Ягъни инде бу тапшыруга төрле усуллар белән катнашырга була. Мин катнашканны белгәч, кайбер кешеләр әйтә, нинди кроссворд җибәрдең диләр. Чөнки анда бит инде төп эләгү юлы ул хат җибәр һәм ниндидер шок катырып ясарга кирәк иде кроссворд. Мин исә алай азапланып тормадым. Мин җиңел юл дип әйтеп булмый. СМС җибәрәсең, сиңа сораулар килә. Шулай инде баш миңне эшләтергә кирәк. Шул рәвешле бер ярты елдан соң шалтыраттылар. Әйттеләр, сез менә шушы конкурс нәтиҗәләре буенча 5-кә кирдегез. Минем исемне һәм башка мәгълүматны язып алдылар да әйттеләр, шушы 5 кеше арасыннан без әле сезне сайлап алачакбыз. Әгәр дә сез җиңүче дип табылсагыз, сезнең исемегез тапшыруда күрсәтеләчәк. Чөнки Якубович тапшыру саен әйтә, фәлән конкурста менә шушы бу атнада фәлән кешенең җиңүченең исеме экранда күрсәтелә дип. Миңа әйттеләр, әгәр дә сез җиңсәгез, 1-2-3 айдан гына күрсәтеләчәкме сезнең исемегез? Шул исемегез күрсәтелгәннән соң әле бер ярты елдан гына без сезне чакырачакбыз дип. Димәк, ким дигәндә 1 ел вакыт үткән. Син күпме көттең? 1 ел ярым булгандыр ул минем. Чөнки ул алай тиз генә түгел, әле хәтта тапшыруны яздырганнан соң аны ай ярымнан соң күрсәттеләр әле. Килдең, димәк, нинди сораулар эләксә һәм кайсы бик авыр кебек тоелды. Һәм гомумән менә Татарстаннан дип әйткәнсеңдер, инде үзеңне ничегрәк кабул иттеләр? Билгеле Казаннан дигәч, Якубович кына түгел, башка катнашучылар да билгеле сокланалар Казан белән. Мин Якубовичка беренче булып инде хәерле кич, исәнмесез дип дәштем. Ул Леонид Аркадьевич бердә югалып калмады, миңа ассаламу алейкум диде. Мин ва алейкум ассалам дип җавап кайтардым. Һәм сорау аның дөресен әйткәндә бик катлаулы иде, бик озын иде. Ул шундый бер тарихка бәйле иде. Безнең уенның темасы иде ул кул эшләнмәләре. Мин 3нче булып, анда 3нче булып катнаштым, чөнки анда ничегрәк ул хәл ителә, безне 2 көн алдан репетициягә чакыралар. 1-3-4 сәгать безне ялгышмасам анда тоттылар, төрлечә аңлаттылар. Мәсәлән, шу бухгалтерда килеп 1 сәгать буе аңлатты. Ул әйтте, тапшыруда биреләсе бөтен бүләкләр спонсорныкыннан кала, хәтта менә балаларга да бит анда курчаклар, машиналар бүләк итәләр. Һәр кайсына 13% салым салына. Анда тапшыру бетүгә, анда безгә мәсәлән миңа анда беренче эшлектә җиңгән мөгъҗизалар кыры түгел икән. Бер дә алай түгел шул. Ләкин алар әйтәләр, үзләре дә күрсенеп әйтәләр, бу безнең гаип белән эшләнелә торган әйбер түгел, бу закон нигезендә шулай. Әгәр дә күрәсең кудрәтеннән килсәләр, бәлки бушлай да биреп җибәрделәр. Чөнки ул бит инде салым акчасыларның кесәсенә түгел, хөкүмәт кесәсенә керә дигән сүз. Менә шулай итеп, миңа мәсәлән шул тузан суырткыч бирделәр, аның эчендә чыгуга тапшырудан, анда гримеркада син инде бухгалтер көтеп тора, инде бүтән кагазын тапшыра һәм инде син кайткач тиешле салым органнарына барып түләргә тиеш буласың. Инде хәзер поле чудестан балачакка әйләнеп кайтык, барабан гына югыймы? Барабанның итеп балачакка әйләнеп кайтык. Син хәтерлисеңме үзеңнең яңа ел бәйрәмнәрен, нинди шигырьләр өйрәнәдең, бәлки җырлар да башкара идең? Хәтерлисеңме ул елларны? Балалар бакчасындагы утренникларны, яңа кичәләрне нишләптер хәтерләмим, ләкин башлангыч класслардагысын хәтерлим. Минем нишләптер бик тә клоун буласы килә иде. Менә бу минем сеңлем белән төшкән фото. Сеңлем инде хәзер үсеп җитте. Нишләптер гел клоун костюмын сората идем, һәм әни берсендә төне буе утырып чыкты. Ләкин клоун костюмы әзер иде, бик матур килеп чыкты. Шигырьләргә килгәндә, әлбәттә инде чыршы без сине сагынып көттек ел буе дип. Клоун кебек менә 1-2 фраза әйтә аласыңмы хәзер? Әйдә хыялың тормышка ашырыйк әле, балачактагы булган хыялың. Ул бит инде клоун күбесенчә сөйләми, ул хәрәкәтләр белән күрсәтә. Ну, хәрәкәт алайса. Луиза клоуннар белән танышты, ул шуңа күрә аптырам. Бик кичкенә чакта һәрвакыт клоун шикелле 3 шарны булай ыргытырга бик талпынып караган, ул бит инде кулыңда тотасың, 2 шар, берсе әйләнеп тора, әйләндерәсең. Ләкин Луиза күпме генә тырышсам да, минем ул килеп чыкмады. Шуңа күрә ул күрәсең балачакта калды, ләкин бит инде балачак хыялын тормышка ашырга бер кайчан да соң түгел. Һәм гомумән без мөгъҗизалар турында сөйләшәбез икән, ул бит әйтә, ул бит мөгъҗиза нәрсә дигән. Мөгъҗизага син ышанасың, ышаныч дигән сүз. Әйтәләр бит хыялсыз кеше, ул канатсыз кош, минемчә ул хыял гына түгел, өметсез һәм мөгъҗизага ышанмаучы кеше, шулай ул инде үзенә күрә бер канатсыз коштыр инде. Шуңа күрә һәрвакыт ышанырга, мөгъҗизага ышанырга кирәк. Ул билгеле тормышка аша. Тимер аякта, ягъни конькида йөри беләсеңме? Елга 1-2 тапкыр йөреп алам.
Ләкин теге оста итеп шуам дип әйтә алмыйм, ләкин шундый кызыксыну һәм билгеле бар андый кызыксыну. Елга 1-2 тапкыр гына булмасын, без сине 3нче мәртәбә инде шугалакка, ягъни Шерек күлдә урнашкан бызга Тимер Айташурга чакырабыз. Кунакка килгән өчен бик зур рәхмәт. Уңышлар сиңа. Бүген безнең бөтенебезне дә берләштерүче бәйрәм. Айырма бары шунда гына. Кайберәүләр яңа елны әз генә иртәрәк каршы алачак. Мәсәлән, Владивосток, Хабаровск, Магаданга 2020 ел 7 сәгатькә алдан киләчәк. Кайбер өлкәләр белән сәгать айырмасы булса да, теләкләр бер үк, исән-сау булып, тыныч тормышта яшәргә. Дәрья сәхифәсенең алып баручысы Ләйсән Хыснуллина да Татарстаннан читтә яшәүче милләттәшләребезнең котлау сүзләрен җиткерергә ашыга. Ләйсән, рәхимит сүз сиңа. Рәхмәт Алмаз, Луиза, исәнмесез мөхтәрәм тамашачыларыбыз, республикабызда һәм чит төбәкләрдә яшәүче кадерле милләттәшләребез. Елның соңгы көнендә без үткәннәргә нәтиҗә ясыйбыз. Тормышта төрлесе булганга күрә, 2019 елда милләттәшләребез тормышында төрле вакыйгаларга бай булды. Куанычка да, үкенечкә дә урын табылды. Табышлар да, югалтулар да кичердек. Ел дәвамында милләттәшләребез яшәгән һәрбер төбәктә халкыбызның милли бәйрәмнәре, иҗади очрашулар, шигъри кичәләр, күргәзмәләр оештырылды. Яшь буынны берләштерер өчен, татар халкының гореф-гадәтләрен, милли традицияләрен саклап калу өчен, аларны киләчәк буынга тапшыру өчен дә шактый эшләр башкарылды. Узып баручы ел Ульяновск өлкәсе татар иҗтимагый тормышында Россиядә театр елы кысаларында узды. Бу уңайдан беренче чаралар инде гыйнвар айында ук башланып китте. Өлкәнең татар мәдәният үзәгендә Ульяновск шәһәре мәдәният сарайлары каршында һәм авыл районнарда эшләүче татар халык театрларының Барый Тарханов исемендәге фестивале узды. Анда быел җирле коллективлар белән бергә Татарстан, Чуашстан республикаларыннан да үзешчән театрлар катнашты. Быел анда чыгыш ясаган тагын 3 коллективка халык театры дигән исем бирелде. Хәзер Ульяновск өлкәсендә бу мактаулы исемне 6 татар театры йөртә. Кәрим Тинчурин исемендәге Татар дәүләт драма һәм комедия театрының танылган актерлары Татарстанның халык артистлары Нуретдин Нәҗмиев белән Миләүшә Нәҗмиева Ульяновск өлкәсендә эшләүче театр түгәрәкләре җитәкчеләре һәм режиссерлары өчен уздырган остахана иҗат лабораторияләре дә күпләргә файдалы булгандыр. Быелгы өлкә Сабантуй программасында илебездә бара торган театр елы һәм өлкәбездәге халыклар бердәмлеге елы элементларын кертеп төзелгән иде. Театр сөючеләр өчен Сабантуйда махсус театр мәйданчыгы да эшләде. Анда татар драматургиясе классикларының әсәрләреннән өзекләр күрсәтелеп, музыкаль спектакльләрдән җырлар яңгырады. Дусларым, сагынып кайттым, дусларым, ерак җирләрдән, шахтерлар, батыр егетләр. Төп сәхнәдән өлкә губернаторы Сергей Морозов кулыннан бүләк алучыларда башлыча авыл районнарда эшләүче үзешчән театр коллективларына йөрүчеләр иде. Быел якташыбыз СССРның, РСФСРның, Татарстанның һәм Башкортстанның халык артисты Габдулла Шамуковның туына 110 ел тулды. Шул айдан семберләр, данлы якташлары хөрмәтенә байтак чаралар уздырдылар. Ул укыган Чардаклы районы Татар Калмайыры авыл мәктәбендә истәлек тактасы ачылды. Ульяновск шәһәрендәге бер урамга аның исеме бирелде. Габдулла Шамуков күп кырлы шәхес. Ул артист булудан тыш язучылык һәм тәрҗемәчелек белән дә шөгыльләнә. Өлкә татар автономиясе Габдулла аганың әсәрләреннән һәм аның турындагы истәлекләрдән торган үзе һәм үзе турында дигән өр-яңа китапны чыгарды. Анда актерның замандашлары, дуслары язган хатирәләргә, Габдулла Шамуков уйнаган спектакльләрдә төшерелгән фоторәсемнәргә дә зур урын бирелгән. Ульяновск татар мәдәният үзәгендә Галиаскар Камал исемендәге Татар дәүләт академия театрында куелган спектакльләрдә төшерелгән фоторәсемнәр күргәзмәсе ачылу да семберләрнең мәдәни тормышында бер вакыйга булды.
Театр елын йомаклау тантанасы исә өлкә губернаторы Сергей Морозов катнашында әле яңа гына татар театры көннәре белән тәмамланды. Анда Габдулла Шамуков турындагы китапның иң беренчесен өлкә башлыгына тапшырдылар. Камал театры исә Ульяновск татар мәдәният үзәгенә Габдулла Шамуковның бюстын бүләк итте. Ульяновскидагы татар театры көннәре Камалларның Туфан Миңнуллин әсәре буенча куелган Дилә Фирүзгә 4 кияү спектакле белән тәмамланды. Театр йылына да бик күп төбәкләрдә йомгак ясала. Омск татарлары да йылга нәтиҗә ясап, милләттәшләребезгә бүләк итеп беренче театр спектаклен тәкъдим итте. Биредә 1917 елдан бирле һәвәскәр артистлар тарафыннан спектакль куелганы булмаган. Әмма Магнитогорскида яшәүче Гафаровлар гаиләсендә яңа елга яңа шигырьләр ятлап әзерләнгәннәр. Осия, Вәсилә һәм Әдилә әти-әнисен шулай сөендерергә уйлаган. Печенье. Күңелләргә. Хуш бабай. Куш бабай. 6 яшьлек Асия һәм Вәсилә, 5 яшьлек Адилә яңа ел бәйрәменә әзерләнә. Чыршы янында укырга татарча шигырьләр өйрәнәләр. Гафаровлар гаиләсендә 3 кыз бала үсә. Әти-әни Иляс хәзрәт һәм Альбина Гафаровлар балаларын тәрбияләүгә зур игътибар бирәләр. Тәрбия гаиләдә ислам дине нигезендә алып барыла. Кызлар дини тәртипләрне йорттан берничә дуга беләләр. Кичкенә яшьтән ук намаз укыйлар. Күп бала булса, ул бит инде нык була, андый гаилә, зур шатлыклар була шундый гаиләдә, бәйрәмнәр үткәргәндә. Соңгы елларда кайбер дини кешеләрнең яңа елны билгеләргә ярамый, бу мөселман бәйрәме түгел дигән раслауларыннан туган сорауны без ислам дине кануннары хөрмәтләнгән, үзара мөнәсәбәтләр мөселман тәртипләре нигезендә төзелгән гаиләнең башлыгына бирдек. Мусульман халыкта да, христианнарда да ул яңа ел, ул дини байрам түгел. Ләкин бездә инде дини байрамнарыбыз гына түгел, милли дә байрамнарыбыз бар, ул Навруз байрамда бар, ул Сабан туебызда бар, ул хөкүмәт байрамнары да бар, 8 март, 23 февраль. Без аларга ничек карарга тиешбез, әлбәттә, каршы килергә тиеш түгел, чөнки без бу байрамда бер нинди зыян да юк. Әлбәттә, моны ширшыны да куябыз, ул тоже бик матур. Аннары нинди байрам булса да, моны бүләкләр була инде. Балалар бүләкләр бик яраталар. Һәм дә Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва саллям әйтте, һәр вакыт бүләк бирегез, бигрәк тә балаларга, алар көтеп торалар. Бәйрәмнәрне тыныч оештырырга кирәк, чөнки тынычлык бар нәрсәнең нигезе ди Иляс хәзрәт. Гаилә тыныч һәм бәхетле булса, милләт тә көчле һәм нык булачак дигән кайгыда белән яши Гафаровлар. Безгә Кыш бабай килгән, яңа ел килгән, капшыгына күп итеп бүләкләр килгән. Кадерле дуслар, бу сагада яңа ел. Янәшәгездә һәр чак тугры дусларыгыз, ышанычлы хезмәттәшләрегез булсын. Без бай, көчле, нык татар халкы. Бергә һәм бердәм булганда каршылыкларга да бирешмәячәкбез. Татар икәнлегебезне онытмыйча, киләсе елларда да бердәм булыйк. Якынлашып килешә яңа еллар белән сезне. Ләйсән, рәхмәт, киләсе елда күрешербез, Алла бирсә. Хәбәрләр чыгарылышында да бәйрәм рухы сизелә, аларга сүз бирәбез, кабат, тылсымлы манзарада очрашырбыз. Кич җиткәнче ни кадәр эш башкарып өлгәргә кирәк. Иң мөһиме салатлар турап, артык бизәнеп, хәлегез бетмәсен. Саулармысыз, хөрмәтләребез, сез яңадан манзара тапшыруын карыйсыз. Иҗат төркеме белән алып баручылары сезне рәхәтләнеп, чын күңелдән сәламли. Бәйрәм булгач, бәйрәм рухы безнең тапшыруыбызда да дәвам итә. Манзара 2020 елны каршы алырга әзерләнә. Табын әзерләрбез. Казанның иң матур чыршыларын күрсәтербез. 2020 елның башыннан ук яхшыга өметләнеп, әйбәт гамәлләр кылып, матурлыкка омтылып яшик. Басым ясап әйтүен аңладым, аңламадым түгел, рәхмәт. Матурлык артыннан еракка да барасы юк. Казан паркларынан башлыйк. Андагы әкияти матурлыкка битараф калып булмас. Өстәвенә каникул дәвамында биредә төрле чаралар үтә. Өстәвенә бүген дә кичке сәгать 11-дә Ширек Күл паркында һәм инде Казан гаилә үзәге янында бәйрәм чаралары гөрләячәк.
Кышкы ялларны ничек уздырырга белми аптырасагыз, паркларга юл алыгыз. Чөнки инде 14 гыйнвардан паркларда кыш дигән яңа ел программасы старт алды. Шушы көннәрдә генә Казан паркларында 130лап бәйрәм чарасы узачак. Иң кызыклары белән хәзер таныштырып китәм. Яңа ел төнендә телевизор каршында утырырга теләмәүчеләр өчен кызыклы мәгълүмат. Казанның 2 мәйданында яңа елны каршы алырга мөмкин булачак. Казан гаилә үзәгендә һәм Шәрык күл паркында Владимир Путинның да Рөстәм Миңнехановның да яңа ел мөрәҗәгатьләрен тыңларга мөмкин. Шулай ук бәйрәм программасы да төнге 3-кә кадәр дәвам итәчәк. Яңа ел бәйрәмнәрендә 7 гыйнварга кадәр көн саен сәгать кичке 5-тә бәйрәм программасы булыр дип көтелә. Яңа елның беренче көнендә Крылья Советов паркында яңа ел карнавалы узачак. Монда Совет заманындагы яңа ел атмосферасын тою мөмкинлеге булачак. Сезне кинофильмнардан музыка, җыр-биюләр һәм әлбәттә фотозона көтә. Шәрык күл паркында да көн сайын яңа ел чаралары узачак. Мәсәлән, 2 гыйнварда Холодное сердце дигән театральләштерелгән тамаша булачак. Балаларга Эльза патшабикә, Анна һәм башка геройлар белән яңа ел табышмаган чиргә туры киләчәк. Ачык шугалакларның да берсе нәкъ менә Шәрык күлдә. 3, 5, 8, 11 гыйнвар көннәрендә казанлылар һәм кунаклар өчен биредә фигуралы шуу буенча мастер-класслар узачак. Нинди кыш кар бабайсыз булсын инде. Әгәр сез дә ясарга яратасыз икән, 6 гыйнвар көнне Урицкий паркына килегез. Монда иң яхшы сынчы бәйгесе узачак. Татарстанның иң зур карабайын да биредә ясаячаклар. Теләк кенә булсын, кары табылыр. Инде 11 гыйнварда әлеге паркка килгәндә себерке алырга онытмагыз. Монда метлобол ярышы узачак. Хоккейны себерке белән уйнаганыгыз бар идеме әле? Бәйрәмнәрегез күңелле үтсен, яңа еллар белән сезне. Мода өлкәсендә киләсе елның тагын бер үзенчәлекле ягы бар. Мода хәзер бары тик кием салымга гына кагылмый. Бу эштә дә иң мөһиме идея. Ягъни элеккеге әйтемгә кешене киеме түгел, акылы бизи дигәнгә кайтабыз түгелмесең? Шуннан да шулай, үзеңә матур образ сайлау ул әле ярты эш кенә, ә менә шул образга эчтәлек өстәү кибеттән кием алу гына түгел, җәмәгать. Эшлекле хатын-кызлар мода үзәгендә дип белдерә мода белгечләре. Ә аларны нәрсә берләштерә соң? Бөтен эшлекле хатын-кызларда бер образга өстенлек бирәме? Аларны аерып торучы үзенчәлекләр нәрсәдә? Бу сорауларны бүген замана белән бергә атлаучы хатын-кызларның үзләренә бирербез. Безнең тормыш джинсы белән кроссовкада үткәнгә күрә, хатын-кыз кичләрен аеруча матур күренәсе килә. Моңа ничек ирешергә икәнен бүгенге образлардан күрерсез. Бүген заман тиз темпта яшәүне таләп итә. Шуңа күрә эшлекле образда элекеге кебек костюм чалбар белән генә шикләнми. Күлмәкләрне дә хәзер кроссовки белән кию сәер түгел, ә киресенчә бик урынлы дип санала. Эшлекле хатын-кызлар өчен оештырылган чарада нәкъ шундый образлар тәкъдим ителде. Бу киемнәр уңайлы һәм шул ук вакытта хатын-кызның нәфислеген ассызыклаучы да. Я всегда всем говорю, если вы не знаете историю... Мин һәр вакыт бер үк сүзне әйтәм. Әгәр сез танылган брендларның тарихын белмисез икән, аларга мөрәҗәгать итмәү хәерлерәк. Чөнки кайберәүләрен берләштергә ярый, ә кайберәүләрен катгый рәвештә тыела. Бу кичтә үзеңне модель итеп тә хис итәргә мөмкинлек бар иде.
4 бала әнисе, эшлекле хатын-кызлар оешмасы вәкиле булган Лилия Садыйкова бер кичкә дизайнерга ышанып, образына үзгәрешләр кертергә булды. Яңа образ һәркемдә соклану хисе уятты. Аллаһ Тәгалә кулында бөтен нәрсә, шуңа күрә без торуга, үзем дә торуга әйтәм. Рәхмәт, Аллаһ Тәгалә, бүген шушындай матур көн булганга күрә, минем бөтен нәрсә бар, балаларым, гаиләм. Шушындай менә канәгать булу, благодарный булу, ул безне шулай иттереп өскә күтәртә инде. Киемеңә карап каршы алалар, акылыңа карап озаталар. Бу мәкальне дә онытырга ярамый. Өстеңдә нинди генә затлы кием булмасын, кешене ямьләндереп торучы төп сыйфат белемгә омтылу. Эшлекле хатын-кыз образы нәкъ шуның белән аерыла да ди кичә кунаклары. Стильная женщина это и девушка. Мода үзәгендә булырга теләүче хатын-кыз нәрсә кигәне турында гына түгел, нәрсә әйткәне турында да уйланырга тиеш. Бүгенге тапшыруда без мода, стиль, заук турында гадәттәгедән күбрәк сөйләшергә булдык. Чөнки күпләр яңа елга яңа максатлар, яңа идеялар белән беррәттән яңа образ ойлап та кергә уйлый. Сіз дә шуның белән янып, киеп, йоклый алмыйча яшисез икән. Кунагыбыз дизайнер Ләйсән Хажиева киңәшләре сезнең өчен файдалы булыр дип ышанабыз. Ләйсән ханым, саумысыз, хош килдегез. Бәйрәм белән сезне. Рәхмәт сезне дә. Бәйрәм рухын сизәсезме гомумән? Кар булмау сезгә тәэсир итмиме? Юк, мин сизәм бәйрәм булуын, чөнки бәйрәмнән соң яңа елдан соң минем бик олы даты була. Олы дип инде 18 яшь, әлбәттә. 25 яшьтән соң һәрбер хатын-кызга 18 тула. Субханалла. Иремнең бик зур даты була һәм инде безнең өйләнешкәнгә 25 ел. Бер елда. Бер капчыкта алды бирсә. Субханалла. Алдан укытлыйбыз. Рәхмәт. Уңышлыгына үткәргән булсын. 2020 елга инде сез җиңсезганып керәсез дигән. Модага килгәндә, трендларга килгәндә 2020 ел нинди чорны, нинди вакытны искә төшерәчәк безгә? Чөнки ел саен трендлар алар кабатлана. Кабатлана чыннан да инде берничә ел, берничә сезон дип әйтик, ул минем иң яраткан төсем кара төс. Һәр вакыт модада кала ул. Классик ваклы каралы инде ул классика. Һәм инде без яшел төсне 19 елдан алып киләбез. Ләкин ул яшел генә түгел, ул неон мята дип атала. Һәм инде аның ниндидер башка төсмерләре. Шулай ук модага безнең керә, беләсезме, ничек 20 ел ул бик шундый тәмле ел дип әйтик. Чөнки анда апельсин төсе, хөрмә төсе, куркума төсе һәм инде бар табигатьтә булган төсләр керә. Алтын белән бәйле төсләр беләр бит, әйме? Алтын төсмәре. Пантон институты зәңгәр төсне дә алга сөрсә, барыбер сез үз төсләрегезне ничектер ассызыклыйсыз. Ә менә стильгә килгәндә, нинди трендлар, нинди вакыт искә төшерәчәк? Беләсезме, сондыктан нинди әйберләрне алырга кирәк булачак? Сондыктан дигәндә, хәзерге мода ул бик кызыклы. Чөнки кешегә караганда, менә ана образын күргәч аңлап булмый. Ул шулай киенгәнме, ул я ул мода буенча киенгәнме? Ул бик кызыклы вакыт хәзер. Я үзе дә белмичә шулай киенгән. Я үзе белмичә дә шулай киенеп килгәнме? Чөнки хәзерге модада ул бөтен стильләр. Кемгә ничек уңайлы, шулай киенеп йөри. Спорт стиленнән классика стиленә кадәр бөтенсе дә модада, тренд дип әйтсәк була. Шулай ук менә мәсәлән ир-атларга инде кисәк, анда костюм, классик костюм белән сез кроссовка кия аласыз. Ул мода буенча була. Мин хәтта диплом алырга барганда менә туфлием юк иде. Үземә күз алдына килде, менә мода образы дигәч, теге нәрсә дип атала инде, сланцы диләр аны, менә ике бармак арасына кереп Вьетнамки. Вьетнамка дип атыйлар. Пиджак белән, костюм белән шуны киеп барасы идем. Ярый инде дусмай тутып калды, мин туфлине киеп бардым, үзенеке биреп җибәрде. Менә хәзер кибетләрдә ташламалар башланачак. Бөтен кеше, бөтен халык шунда ыргылачак. Менә ташламалар вакытында сез нинди киңәшләр бирдегез дизайнер буларак? Нинди киемгә теге игътибарны күбәйтергә, кайсы кирәк түгелдер бәлки сезнең киңәшләр? Иң беренче өйдә әйбәтләп утырырга, шифонерыңны ачарга, карарга кирәк, сиңа нәрсә кирәк түгел. Һәм истерика дигән әйбер бар ташламанда. Менә бит бөтен нәрсәне аласың. Менә
Менә шул истериканы, паниканы өйдә калдырырга кирәк. Һәм инде ташламада бер кайчан дагы модада, менә яңа мода тренд буенча әйберләр сатылып. Менә ул истерика дигән бу чыннан да сезнең бик урынлы кисәтү. Кеше кайбер вакытта менә кирәксә дә, кирәкмәсә дә җен шупшар тутырып, ул инде еллар буе кайдыр ятырга мөмкин, ләкин аңа менә шул алу кирәк. Алу, йөрү, кибеткә бару. Бу ни дәрәҗәдә ничек аннан котылып була? Ничек аны менә дөрес куллана белергә кирәк? Акча тотмаска кирәк үз кесәңдә. Берәр кайда барганда да акча алмаска кирәк. Тотып карарга ярый, киеп карарга ярый, әмма дә ләкин акчам булмаса сиңа бирмиләр. Акчасында телефонда бит тәң-тәң. Телефонны да калдырырга кирәк. Димәк, инде андый кешеләргә гомумән акча гына тормаска. Шуңа күрә, хөрмәтле тамашачыларыбыз, әгәр дә инде сезнең бюджетыгызны сакчыл куллана белмәүчеләр бар икән гаиләгездә, ул кешеләргә бу бәйрәмнәрдә акча гомумән күрсәтмәгез. Балачакка әйләнеп кайтыйк. Менә хәзерге яңа елны һәм балачакта яңа ел аерыламы? Аерыла. Нәрсәсе белән аерыла? Аерыла, чөнки мин кичкенә вакытны миңа әти белән әни ясый дирей миңа. Хәзер инде мин ясыйм балаларга. Без әле беләбез сезнең менә бер фокуста бар. Сез үзегезнең балачак фотоларын безгә дә күчтәнәч дип алып килгәнсез. Менә безнең кичкенә генә мин һәрбер кыз бала бакчасында инде корбор тиге була бит. Мин дә һәр вакыт бу күлмәкне миңа әнием теккән иде. Субханалла. Сез үзегезнең менә кызыгызга күлмәк тигеп, шуны төн йокламыйча күлмәк тигеп чыккан вакытларыз бармы? Бар, анда корбор тигенә түгел, ул кем генә булмады, чөнки белделәр, аның әнисе эшләп бирә ала, тигеп бирә ала дип, шуның өчен ул кем генә булмады. Мин дигенә костюмнар тикмәдем. Гомумән менә без балачакны чагыштырып, бүгенге көн дибез, бәйрәмнәрне чагыштырабыз. Бу яңа елда, 20нче елда үзенең 18-ен тутыра торган тәҗрибәле әни кеше нәрсә тели тормыштан? Бәхет. Һәрбер кешенең бәхете булса иде, гаиләдә тынычлык. Башка бер нәрсә дә кирәкми, чөнки ул шопоголизм да, киемнәр дә. Мин инде дизайнер буларак ала әйтергә тиеш түгелдер. Әмма дә ләкин һәрбер кием ул чүпрәк кенә. Аңар менә йөрергә кирәкми дип уйлыйм. Табынырга кирәкми, һәрбер әйбернең үз мерасы булырга тиеш. Шуның өчен бәхет. Бик яхшы теләк бездә, әлеге теләкләргә кушылабыз. Бездә кунакта дизайнер Ләйсән Хаҗиева булды. Әгәр дә сез әле безнең шәһәрнең яңа бизәкләре белән танышып өлгермәгәнсез икән, киләсе сюжет сезгә һәм безнең тамашачыларга файдага булыр дип уйлыйбыз. Ике 2019 ел Россия белән Төркия арасында мәдәният һәм туризм елы итеп игълан ителгән иде. Шул уңайдан безнең эфирда да Төркия белән бәйле видеоязмалар күп булды. Инде елны да төрек ризыклары белән төгәллик. Sizlerle beraber bugün patlıcan beğendi yatağında kuzu incik yapacağız. Баклажан бәйенди ятагында кузу инжик, ягъни баклажан измәсе өстендә бәрән буты әзерләячәк ашсу ustaсы Фәрди Аджар. Моның өчен бәрән буты төрек тәмләткечләре кызыл кара борыч, тмин, суган, сарымсак, бәбрия ягъни розмарин һәм әлбәттә зәйтүн мае кирәк булачак. Soğanımız ve sarımsağımız var.
150 derece. 150 градуслы мичтә 4-5 сәгать пешерәсе икән. Taze kuzu salatasız olmaz. Şimdi size bunun yanında Бәрән ите янына гаурдаги салаты килешер. Аның өчен помидор, кыяр, болгар борычы, петрушка, суган, әстергән шикләүгә анар соусы, зәйтүн мае кирәк булачак. Кузу инжик пеште, хәзер аны баклажан измәсе өстенә матурлап куеп бирәсе генә кала. Ә монысы помидордан ясалган неаполитан соусы. içerisinde mozzarella peynir Измә, баклажан, моцарелла сыры, атланмай, biraz süt кушып ясала. bulunduğu bir patlıcan yatağı hazırlıyoruz kuzumuz için. Patlıcan yatağında kuzu inciğimiz hazır. Afiyet olsun. Hepinize mutlu yıllar. Bugün sizlere Blue Laguna hazırlayacağız. Ә хәзер яңа ел табынына Зәңгәр лагуна коктейли ясыйбыз. Махсус төсләндергеч сироп, лайм я лимон суы, лимон тәмле газлы су һәм боз кирәк булачак. Yok ve çok güzel aromatik bir kokteylimiz. Limon suyumuzu ekledikten sonra dip Лимон суын салганнан соң астан әкрен генә булгатып алабыз. geçiş sağlıyoruz. Yeni yıl kokteylimiz hazır. Afiyet olsun. Çok teşekkür ederim. Min яңа елга хәзер, ә сез? Яңа ел белән сезне. Көн дәвамында безнең каналыбыз бәйрәм рухы бүләк итәчәк. 9:40 минутта яңа гасырда яңа ел тамашасы башланып китәчәк. Кичке 9:40 минут турында сүз бара. Дөресрәк әйтсәк, 10:20 минуттан булайын бу. Бөтен тапшыруларның иҗат төркемен татар эстрадасының якты йолдызларын, юмор осталарын бер сәхнәдә күрәсегез килә икән, ТНВ каналы белән бергә булыгыз. Яңа гасырда яңа ел. Берсеннән-берсе талантлы, затлы, үзенчәлекле артистларны бер сәхнәдә күрергә мөмкин. Җырчылардан тыш Яңа гасыр каналы һәм Болгар радиосы алып баручылары катнашында әзерләнгән программада юмор осталары да чыгыш ясаячак. Мин 4-нче тапкыр катнашам буга инде үзебезнең яраткан телеканалыбызның Огонёгында һәм бу минем өчен бик зур дәрәҗә, бик зур шатлык. Бәлки шын яңа ел бәйрәменә караганда менә шушы бәйрәм минем өчен кадерлерәктер, чөнки коллегалар белән бәйрәм итү, әле үзеңне күрсәтү, ул бик артист өчен бик зур шатлык. Телевидениенең күптәнге дусты Татарстанның халык артисты Фердинанд Салахов, Габдулла Тукай премиясе лауреатлары Газинур Мурат һәм Айдар Фәйзрахманов иҗат иткән татар халкына багышланган Агай җырын башкара.
Яшь башкаручылар, урта буын артистлар һәркемнең үз репертуары, үз стиле. Ел дәвамында популярлык казанган яисә киресенчә яңа ел төнендә беренче тапкыр яңгыраячак җырларны безнең канал аша дөньяның төрле почмагында яшәүче милләттәшләребез дә күрә алачак. Biz яңа елны 31 декабрь төнендә каршы алырга ияләшсәк, башка илләрдә традициялар икенче. Мисал өчен Кытайда яңа ел яз килү бәйрәме. Япониядә ул 25 декабрьдә башланып, бер айга сузыла. Таиландта яңа ел яңгырлар сезоны белән бергә җитә, ул 13 апрельгә туры килә. Кызык дөнья сәхифәсе алып баручысы Гөлинә Шәймуллина җир шарын әйләнеп үзенчәлекле гадәтләрне барлавын дәвам итә. Гөлинәгә сүз биргәнче, аның балачагына әйләнеп кайтып, балачагын искә төшерергә әле. Аңладым. Рәхәтләнеп. Моның кайсы Гөлинә? Уң яктагысы. Аның инекәше. Ага, шул инекәш аңлашылды. Мин танымас идем. Шул Гөлинә. Тагын инекәш. Субханалла, күз тимәсен. Гөлинә, сүз сиңа рәхмәт. Хәерле көн, Алмаз Луиза, исәнмесез тамашачылар. Балачакта һәр чыршы бәйрәмендә шын кыш бабайны очратырга хыяллана идем. Чөнки балалар бакчасында тәрбиячеләрнең киенгәне билгеле иде миңа. Финляндиягә барып, шын кыш бабай белән танышырга теләдем. Шуңа бүген рубриканы әлеге илгә сәяхәттән башлыйк. Биредә фин тылсымчысы Ялоупуки резиденциясе урнашкан. Күпчелек кеше бирегә яңа ел Рождество бәйрәмнәрен каршы алыр өчен бара. Biz de onlardan kalmayık, ihtibar ekranға. Very happy New Year. Яңа елда яңа кием кию гадәте Азия илләрендә киң таралган. Япониядә бу көнне кичитүгә халык гыйбадәтханәгә юл ала. Тәңреләренә бүләккә алар бамбук ботаклары алып баралар. Үлгән туганнары рухына гыйбадәт кылалар. Төнге 12дә шаң сугалар. Бу бездәге курантлар кебек, әмма монда алар 12 урынына 108 яңа ел кыңгыравын теләсә кем чыңлата алмый. Моның өчен алдан чиратка басарга кирәк. Беренче декабрь җитәргә берничә көн кала, без тырышып җыештырабыз. Монда палас та кагыла, китап киштәләре дә яхшылап сөртелә. Италиядә бу өлкәдә алгара китәләр. Алар җыештырганда кирәкмәгән әйберләрне тәрәзәдән үк очырталар икән. Кызу халык нишләтәсең. Бәйрәм алдыннан мунча керү гадәтен алсак, монда кытайлар уздыра. Алар өйгә кереп тормый. Урамда ук бер-берсен чирәкләп куендыра. Без кичке концертка бенгали утлары, фейерверклар алып чыксак, Шотландиядә рыцарьлар булып киенеп, факел тотып чыгалар. Бу аларның борынгы гадәтләре, тирә-якны җен-пәриләрдән арындыру белән бәйле.
Яңа ел төнендә иң популяр җиләк-җимеш мандарин. Испанияда бу рольне йөзем, ягъни виноград үти. Бу елда аңа бәйле бик мөһим традиция бар. Киләсе елга саналган минутлар калганда 12 дәнә йөзем әзерләп куела. Курантлар суккан сайын бер-бер артлы шушы җимешләрне кабып теләкләр теләргә кирәк. Моны дөрес итеп башкарып чыксаң, киләсе елны 12 теләгең дә тормышка аша имеш. Сез ничектер, мин моны быел тикшереп караячакмын. Болгариядә киләсе елга керү мизгелләре гомумән башкача үтә. Биредә 3 минутка барлык утларны сүндерәләр. Шушы вакыт эчендә теләгән һәр кешене үбү мөмкинлеге бар. Иске елның соңгы 3 минутындагы үбешүләр калганнар өчен сер булырга тиеш. 12 тулыга салют башлана. Әлге гадәт һәр илдә бар һәм ул алыштыргысыз. Хөрмәтле тамашачылар, барлык гореф-гадәтләрне искә алып, бәйрәмгә үзегез теләгәнчә әзерләнеп, яңа елны күңелле каршы алырга язсын. Сезнең белән бүген һәм 2019 ел дәвамында мин Галина Шаймуллина идем. Киләсе очрашуларга кадәр сау булыгыз. Галина, бик зур рәхмәт, никәшеңә сәлам әйт. Бәйрәм булгач, бәйрәм булсын инде. Бәйрәм котлауларсыз була алмый. Котлаулар кабул итеп алыгыз. Кушылам. Исәнмесез, хөрмәтле милләттәшләр. Сезне кабат Кипрдан сәламлим, мин Алсу Җиһангирова. Сезнең барыгызны да чын күңелемнән киләсе яңа ел бәйрәмнәре белән котлыйсым килә. Исәнлек, саулык, тазалык, күп шатлыклар, күңел тынычлыгы, уңышлар гына телисем килә. Кардышлар, ватандашлар, салем Брюссельдан. 2020 елны сәламәтлек белән каршы алдык. Бу яңа елны да сәламәтлек белән, гаилә бәхете, гаилә тынычлыгы белән уздырырга насыйп итсен иде. Барыбызның да тормышларыбыз, эшләребез, укуларыбыз уңышлы булсын иде. Динебезне дә ныгытып, йолаларыбызны да вакытында үтәп яшәргә насыйп итсен иде. Амин. Сезнең белән бергә Брюссельнең Олы мәйданыннан Бельгия татарлары яңа елны каршы ала. Казак далаларыннан кайнар сәламләр юллап сезне, кадерле тамашачыларыбыз, яңа 2020 ел белән котлыйм. Тормышларны шатлык кына биләп алсын, могҗизалы булсын һәр көне, җилдавыллар өйне урап үтсен, бәхет китер күсе бу елны. Бәйрәм белән. Хөрмәтле дуслар, киләчәк елда мин сезгә башыгызга ачыклык, тәнегезгә тазалык, җаныгызга тынычлык телим. Кадерле дуслар, туганнар, сезне яңа ел белән котлыйбыз. Сезгә яңа, якты фикерләр, кызыклы, матур маҗаралар, гаилә бәхете, исәнлек, иминлек телибез. Якын дуслар, туганнар, яңа ел белән. Яңа елда исәнлек, саулык сезгә, безгә, гаиләдә мәхәббәт булсын, дуслык булсын.
Балаларға күбірек шоколад яңа елда. Бізге дустырырға, ғайлада күбірек татар сөйләшергә, тамырларыбызға қайтырға. Яңа ел бәйрәм! Бәйрәм булгач бәйрәм булсын дидек. Ел сайын яратып карый торган нәфис фильмнарны искә төшерик. Кем җиңә? Я автомобильдән саклан, бирегис автомобиле. Дөрес. Монсын беләм. Монсы минем яраткан. Джентльмен удачи. Афарин. Бергә бер. Тарарарам. Тарарарам. Монсы синнән. Ар кушымтасын тыңлыйк, үзгәртеп. Безгә барыбер, кар яумаса да шат безнең күңел. Безгә барыбер, кар яумаса да шат безнең күңел. Бриллиантлы кол. Син белмидең мисың? Я? Икегә бер әле гәйсәм. Ну, погоди. Дөрес, эшкә ике. Динарның ярдәм белән син җиңдең. Бездә кунакта баянчы Динар Бәдердинов. Динар, саумы, хош килдең. Погоди. Ну, погоди демиләр иде, якынлашып килүче яңа ел белән сине. Сезне дә яңа еллар. Бәйрәм безгә дә алып килгән өчен бик зур рәхмәт. 2020 елга нинди хисләр белән керәсең? Бик яхшы хисләр белән керәм. Инде киләсе елга бик зур ел минем өчен булачак, юбилей елы булачак минем шуңа күрә бик каты итеп әзерләнеп керәбез. Юбилей елы дигәч куркытып куйдың. Ничә яшь ул юбилей дип санала инде? 35 юбилей дип инде. Аннан соң инде 50 генә була. 2019 ел нинди вакыйгалар белән истә калачак? Вакыйгалар бик күп булды. Минем гаиләдә иң зур сөенечем туды, малайым туды, ниһаят. Әнвәр туды, шуңа күрә бик күңелле еллар булды. Демәк, 34 ел юкка гына яшәгән, гәрәйме? Нәсел дәвам итүче бар. Синең балачагыңа әйләнеп кайтыйк, чөнки бүгенге тапшыруыбыз ул үзенә күрә бер утренник, бәйрәм, шундый кичәсе дип әйтик. Ул вакытларны хәтерлисеңме? Бәлки безгә алмас ярдәмгә килер хәзер. Юк, үзенә сорыйк, хәтерлисеңме? Бик хәтерләп тә бетермим. Исеңә төшерәбез хәзер. Хоп! Менә, моның кайсысы син? Хәзер үзем әйтеп карыйм. Шаган. Бу мин дус малайларым. Синең кызың Зәринә сиңа шаган икән. Шаган бераз, шаган. Син читтә туып, күпме яшәп өлгердең? Мин анда 1 ел гына яшәгәнмен. Хәтерләмим дә инде. Үзебездә Татарстанда. Үзебездә. Ул елларны, ул бәйрәмнәрне хәтерлисеңме? Менә син бит инде хәзер дә йөрисеңдер. Утренникларга балаң, синең балалар бакчасына йөри. Чагыштырсаң, нәрсәләр үзгәрде? Хәзер нәрсә үзгәрде инде. Күбрәк телефонга төшереп утыралар бөтен утренникларны. Әлегә андай әйберләр юк бит инде. Бик зур үзгәреш. Калган әйбер үзгәрмәгән дип уйлыйм. Җырлар да шул ук. Хәзер бераз современный җырлар кертәләр. Бәйрәмгә караш үзгәрде малайса? Юк, бәрәмгә караш үзгәрмәгәндер. Менә кызым бик каты Кыш бабайга ышанак бүләкләр көтә. Минем шикелле инде. Кыш бабайга әзерләгән шигырың бармы? Элек булгандыр инде ул, быел әзерләмәдем. Димәк, син көтмисең Кыш бабайның шигырың юк. Хәзер инде мин үзем Кыш бабай ролендә. Бүгенге тапшырыбызның Кыш бабай ул алмас. Шуңа күрә аннан бүләк алыр өчен сиңа берәр нәрсә эшләргә кирәк. Бер сине мөгаен уйнатырбыз. Баянда. Уйнатырбыз. Баянда. Синең хәзер бөтен ТНВ каналын караучы тамашачыларны, манзара тапшыруның инде җанатарларын, бездән аерылмый торган тамашачыларны котлау мөмкинлеге бар, рәхмәт. Барлык тамашачыларны яңа еллар белән котлыйсы килә сезгә. Яңа елда яңа ачышлар, яңа үзгәрешләр телим сезгә. Һәм гаиләгездә иминлек, тынычлык булсын дуслар, иминлектә, татлык, дуслыкта яшәгән насыйп булсын барчабызга да. Яңа еллар белән сезне.
Biz de шул теләкләргә кушылып, барлык тамашачыларны да якынлашып килүче яңа ел белән котлыйбыз. 2020 елда сезнең барлык теләкләрегез дә тормышка ашсын. Эштән кайтасы да килми бүген, әйме? Бәлки бәйрәмне монда гына каршы алырбыз. Баян бар, шулар әзер. Коллектив әйбәт. Хәзер яңа ел җырларын җырласак та була инде. Әйдә, рәхим ит. Инглиз җырынан башлыйбыз, аннан рус җырын җырларбыз. Җырламыйбыз да, уйныйбыз гына. Барысын әйтеп торма. Әйе. Яңа ел килә. Яңа ел килә. Бүләкләр алып килә. Урысча ел икән. Шыршы турында хәзер татарча. Классика. Без сине сагынып көттек ел буе. Сине сагынып көттек ел буе. Син тагы да матуррак бизәнгәнсең бу юлы. Синең белән саубуллашыр алдыннан синең осталыгың өчен да тикшерәс килә. Киләсе ел ТССРның 100 еллыгы Татарстан гимнын уйнап безнең белән саубулларсаң, без бик рәхмәтле булыр идек. Кунакка килгән өчен бик зур рәхмәт, якынлашып килүче яңа ел белән сине. 2020 ел Татарстан өчен түгәрәк даталарга бай ел булачак. Ул һәрберебез өчен уңышлы булсын. 9 көнгә сузылган бәйрәмнәрне матур гына үткәрергә язсын. Манзара тапшыруда сезнең белән бергә кышкы ялларга китә. Яраткан тамашачыларыбыз белән без кабат 9 гыйнварда очрашачакбыз. Әйлән-бәйлән уйнадык, бийдек тә җырладык, кай арада тапшыруны тамамладык. Утренник тәмам, бәйрәм башланырга әле вакыт бар. 2020 ел җиңел аягы белән килсен. Манзара тапшыруның 19 елга туры килгән соңгы чыгарылышын бергә озаткач, без инде 20 елның да беренче тапшыруын бергә каршы алырбыз. Сезнең белән бүген Манзара тапшыруның иҗат төркеме алып баручылары Луиз Закирова, Алмаз Гараев иде. Киләсе якынлашып килүче инде бусагыда торган яңа ел белән һәммәгезне дә тәбриклибез, уңышлар теләп калабыз. Төгәл, бер елдан соң күрешербез, Алла бирсә. Хәзер бисәк тә була. Манзара, без сине сагынып көттек ел буе. Син тагы да матуррак бизәнгәнсең бу юлы. Син шашы буласың.